Да, на целую неделю. Президент һәм кунакларны саммит гадәттәгечә зур күргәзмә белән каршы ала. Алдынгы фикерләр, яңа технологияләр, мөмкинлек һәм үсеш юллары. Татнефть башлыгы Наил Маганов делегатларга иң яңа технологияләрне күрсәтә. Из самой древесины дальше на переработке. Нет. Дальше на переработке пиролиза получаем жидкость. Нефть газ химия сәнәгате Татарстан гомумән ил икътисадының нигезе. Узган ел республикада 35 миллион тоннага якын нефть табалар. Нефть газ чыгару һәм эшкәртүдә ресурсларны югалтмау, композит материалларны куллануны арттыру мөһим. Булар барсы да монда тәкъдим ителгән проектларда чагылыш тапкан. Мы имеем большой опыт по защите, антикоррозионной защите трубопроводов, которые применяются в нефтепромысловых объектах. 30 ел дәвамында нефть үткәргечләр өчен җайланмалар җитештерүче компания быел яңа продукт тәкъдим итә. Санкциялар эшчәнлеккә йогынты ясамады диләр. Данные продукты полностью практически... Бу продукт тулысынча Россия чималларынан ясалган, димәк, чит ил детальләренә бәйле түгел, чикләүләр аңа йогынты ясамый. Яулык энергетика комплексының тотыруклы үсеше турында дискуссия барышында фикер алыштылар. Моның өчен яңа технологияләр, цифрлаштыру, дөнья энергетикасында Россиянең позициясын саклап калуда мөһим. Мы должны сохранить наши позиции. Конечно, то, что Россия так серьезно представлена, она не всем нравится. И есть попытки очень серьезно нас на этом рынке подвинуть. Это рынок нам закрыть, второе закрыть нам технологию. Поэтому, к нашему счастью, не все страны считают, что Россия не нужна. Многие наши партнеры сохранили наши отношения. Главная же цель топливно-энергетического комплекса. Икътисадның нигезе көндәшлеккә әзер продукция булдыру. Ягулык энергетика комплексы бүген илне энергия белән тәэмин итәргә, үсеш өчен этәргеч биреп, яңа эш урыннары, заказлар булдырырга тиеш. Башка илләр белән хезмәттәшлектә эшләячәкбез, шул ук вакытта үзебездә булдырылган технологияләргә таянырга тиешбез, ди Россия Дәүләт Думасы депутаты Максим Топилин. Соңгы утырышларның берсендә безнең комитет контрсанкцион мәгълүмат дигән төшенчә кертте. Ул оешмаларга яңа продуктлар, килешүләр турында мәгълүматны яклау мөмкинлеген бирә. Аларның язмача рөхсәтеннән башка бу хакта сөйләргә ярамый. Югары үзле нефть табуда бүген Татнефть 95% үзебезнең җиһазлар һәм материалларны куллана. Дөньядагы вазгыять оешманың тотыруклы үсеш стратегиясен үзгәртми. После февраля месяца могу сказать, что там долгосрочные цели компании они не претерпели никаких изменений. Февральдә башланган вакыйгалардан соң безнең күп елга исәпләнгән максатлар үзгәрмәде. Алар уйланылган карарлар, барлык көчне эшкәртүгә юнәлттек. Нефть химиясе, биотехнологияларны үстерәбез. Кадрларның да әзерлекле булуы мөһим. Инженерлык мәктәпләрен булдыру кирәк, ди Рөстәм Миңнеханов. Алдынгы инженер мәктәпләре проектына Татарстаннан 3 вуз керде. Иннополис университеты, КФУ һәм КНИТУ. Шулай ук Татнефть Санкт-Петербург институты белән уртак проектны тормышка ашыра. Әлмәт бу өлкәдә әйдәп баручы шәһәргә әйләнергә тиеш. Наша республика, она промышленно развита, и без серьезных подготовленных специалистов у нас держать такой темп невозможно. Нефтяная школа у нас будет самой лучшей и быстрее, чем другие школы, потому что здесь пока государства никакой поддержки нет пока. Все это делается благодаря как индустриальному партнеру компании Татнефть, но без этого дальнейшей перспективы нет. Бу көннәрдә нефтчеләр башкаласында халыкара нефть-газ яшьләр форумы да уза. Россия һәм чит илләрдән 250 яшь белгеч студентлар килгән. Хакатон форматында үз проектларын әзерләп, бизнес карарлар кабул итәчәкләр. Бүген аны тантаналы төстә ачып җибәрделәр. Мин Мәскәүдә укыйм, РГУ нефтегаз университетында. Үзем разработка эксплуатации нефтяных месторождений буенча укыйм. Килдем форумга кешеләрнең яңа идеялар белән танышырга, үземә яңа тренинглар үтеп, күп белем җыярга килдем монда. Қазақстан мемлекетіндегі ұлттық компания Қазмұнайгазның өкілі болып сол компанияның адамы да, сол компанияның атынан келдім. Иә, сол жерде жұмыс жасаймын. Яшьләр форумында катнашучылар кызыксындырган сорауларын да бирә алды. Рөстәм Миңнехановтан җитәкчелек итүдә уңыш серләрен сорыйлар. На фоне наблюдения высоких результатов Республики Татарстан, можно ли утверждать, что в республике сформировался свой уникальный стиль руководства?
Очень важно попасть в хорошую среду, в хорошую команду. Вот, я думаю, что по жизни у меня было много мест, где я работал в разных, даже вот разные системы, разные как бы люди, но всегда были наставники такие, которые очень много таких качеств я получил. Яшьләр форумы 17 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Иң актив катнашучылар нефть компанияләренә эшкә урнаша алачак. Әлмәттән Гөлнар Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.